Сәлем дуслар! Бүген җырчыларны хит парадының баскычларына бергәләп урнаштырырбыз. Телеэкраннарда мин, Лилия Хайруллина, музыкаль каймак тапшыруын башлыйбыз. Бүген үзенең яңа җырын кем тәкъдим итәр икән? Хәзер белербез. Бездә премьера. Olmaydım irkəm Köngülündəki sirlə hislərinə Barmalar yıxma bilgən Senin minə qara tabılğan niyyətinə Yanı yürəkəm yaratıdan Qorqma senin ağılıb aşıq buludan Yanı yürəkəm yaratıdan Ol bitsin üçün bu jirgə Bir-birimizdə turə kelgənbiz Qoyub qoyğan kübədə şağanbız Bir yılda ikən saylağanbız Süyü degən olıq hiskə şanğanbız Yanı yürəkəm yaratıdan Qorqma senin ağılıb aşıq buludan Yanı yürəkəm yaratıdan Ol bitsin Yanımızda məhəbbətini saklağanımız Yaradanın saf ismi aklağanımız Yanı yürəkəm yaratıdan Qorqma senin ağılıb aşıq buludan Yanı yürəkəm yaratıdan Ol bitsin üçün bu jirgə Тугызынчы урынны бүген яшь, талантлы җырчы егет Марсель Закиров яулады. Ул әле һаман да үтеп киткән туган көне эмоциялар белән хушлаша алмый. Туган көне 31 май иде аның. Ә бу көнне җырчы татарча солянка концертында катнашкан икән. Тамашачылар бик матур, җылы каршы алды ди ул. Әйдәгез, хәзер дә аны шулай каршы алыйк. Экраннарда Марсель Закиров үзе. Кояш минем күңелемә Күзеңә карап туймый Тик йөрәгемдәге сөйне Нишек әйтергә
bilen İn kızılın olarның жиі Сенің яныңа келем Алсы таңдан сүйем deyip сайрый кышлар Яратам deyip көкке йылдызлар язалар Хистерімне аңлатта менің қолымда Сеңа deyip жиған қызыл розалар Алсы таңдан сүйем deyip сайрый кышлар Яратам deyip көкке йылдызлар язалар Хистерімне аңлатта менің қолымда Сеңа deyip жиған қызыл розалар Мен яратамын жаным diye Шешкелер сузамы сиңа Ал йөрәгемне бүләк итәм Син генә кирәк миңа Алсы таңдан сөям дип сайрый кошлар Яратам дип күккә йылдызлар язалар Хистеремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Алсы таңдан сөям дип сайрый кошлар Яратам дип күккә йылдызлар язалар Хистеремне аңлатта минем кулымда Сиңа дип җыйган кызыл розалар Рафина Ганиуллина белән Разил Камаловларның бу елгы сабан туйлары бик истә калырлык үткән. Алар бәйрәмдә җырлаганнар да, уеннарда да катнашканнар. Мәсәлән, Рафина әтәч артыннан куган. Аптырамагыз, бу шундый яңа төрле уен. Әлеге җырлы гаилә ТМТV премиясендәге чыгышларында әле искә ала. Без дә бергәләп карап китик. Мәхәббәттән яна сөю тулы күзләр Син булганда җаным минем янда Синең наздан ата алсу гөлләр җанымда Сине уйлап ата минем тагым Сине генә сөеп яна йөрәк Кояш сыман балкыр өчен җаным Тик син генә кирәк, бары син кирәк Сине уйлап ата минем тагым Сине генә сөеп яна йөрәк Кояш сыман балкыр өчен җаным Тик син генә кирәк, бары син кирәк Сөюгә төрелә, бәхеткә күмелә Ярсый йөрәк җаным елмай гына Кышта ышанмалап алсам кулыма Сине уйлап ата минем тагым Сине генә сөеп яна йөрәк Кояш сыман балкыр өчен җаным Тик син генә кирәк, бары син кирәк Сине уйлап ата минем тагым Сине генә сөеп яна йөрәк Кояш сыман балкыр өчен җаным Тик син генә кирәк, бары син кирәк Сине уйлап ата минем тагым Сине генә сөеп яна йөрәк Кояш сыман балкыр өчен җаным Тик син генә кирәк, бары син кирәк Сине уйлап ата минем тагым Сине генә сөеп яна йөрәк Кояш сыман балкыр өчен
Кімнәр әлі генә TMTV телеканалын кушып җибәрде, сезгә зур сәлам. Сез музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Без алга таба дәвам итәбез. Һәм Марат Яруллинны каршы алабыз. Ул бу атнада 7нче урында. Agidel'nin boyları, dulkın suları, her kişinin öz gömürü, sokmağı öz yarı. Agidel'nin boyları, dulkın suları, her kişinin öz gömürü, sokmağı öz yarı. Herkes gaza! Gözlerin bin sağlanıp senin yanına aşamın. Alıp neşket bilenen seni kuşamın, seni kuşamın. Yok gözlerim, almayayım gözlerim. Oğlum nasıl karada, rahmetli sözlerim. Yok gözlerim, almayayım gözlerim. Oğlum nasıl karada, rahmetli sözlerim. Алдағы минутларда дәртле биетә торган җыр тыңлаган булсак, хәзер салмак җырга күчәбез. Айгөл Хәйрнасова сезгә үзенең җылы, матур җырын тәкъдим итә. Карыйбыз. Тыңлар
Музыкаль коймак хит парадының 5-нче позициясына күтәрелдек. Биредә Фәйрүзә Захидуллина. Ул әле дә Сабантуй бәйрәмнәрен искә ала. Чөнки үзенең чыгышларына бик яхшылап әзерләнгән, тамашачы аны җылы кабул иткән. Хәзер без җырчының клибын куеп җибәрәбез. Аны да шатлыклы күз яшьләре аша карамау мөмкин түгел. Игътибар экраннарга.
4-нче позицияны яулаган җырчы Аида. Ул да Сабантуй бәйрәмнәрендә тамашачыларга үзенең җырларын бүләк иткән. Һәм хәзерге вакытта мәрхүм кызы Аида хөрмәтенә балалар өчен бәйрәм әзерли. Аидага уңышлар тели һәм TMTV Production командасы белән төшергән клибына күчик. Безнең һәр тапшыруда tmtv.tatar сайтында сакланып кала. Тәүлектең теләсә кайсы вакытында кирип карый аласың. TMTVның социаль шелтәрләренә дә язылып куярга онытма. Күргәч тормышым үзгәрде,
başlandı. Dağlarını koşururga da hazır senin için cankayım. Yaratam seni hem mengelikke boş sözler tügeli birde. Başlarımda eğlendirip güne yaşarsın iken gülde. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene. Eğlene, eğlene, ko'nglim singab eğlene. Yüragim turida o'tib kirding singina. Turmush maqbul ekan u yashaganda marhamatda. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene. Eğlene, eğlene, ko'nglim singab eğlene. Yüragim turida o'tib kirding singina. Turmush maqbul ekan u yashaganda marhamatda. Merhabetten başlar eğlenedi, kullar kulga beylene. Süyüğümle eğdip yürmesem de gözlerimden kurgene. Yarım bulup varım bulup kına yaşarga da yaşarga. Yaratam seni dip ömür boyu yazsın bizge yaşarga. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene. Eğlene, eğlene, ko'nglim singab eğlene. Yüragim turida o'tib kirding singina. Turmush maqbul ekan u yashaganda marhamatda. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene. Eğlene, eğlene, ko'nglim singab eğlene. Yüragim turida o'tib kirding singina. Turmush maqbul ekan u yashaganda marhamatda. Eğlene, ey başlarım eğlene. Eğlene, eğlene, ko'nglim singab eğlene. Yüragim turida o'tib kirding singina. Turmush maqbul ekan u yashaganda marhamatda. Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene. Eğlene, eğlene, ko'nglim singab eğlene. Yüragim turida o'tib kirding singina. Turmush maqbul ekan u yashaganda marhamatda. Ришат Фазлиахматовның фанатлары хәзер экраннар янына якынрак килегез. Телевизорның тавышын ачып куегыз һәм матур җыр тыңлап, эчтәлекле клип карагыз. Брат, тойгада да шатлыкта да гел бергә булырбыз. Без сине ташламаячакбыз. Рахмат сезгә, җегетләр, рахмат. Бик зур рахмат. Менә шулай бергә яшәргә сыгылда көннәрдә дә гәс. Ура! Үкенмә үткәннәргә, үкенмә киткәннәргә. Үкен син дус булып йөреп, сереңне сүткәннәргә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенүләр, сагышлар, югалтулар, табышлар. Һәр кемгә дә аерым-аерым бирелә шул язмышлар. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә. Үкенмә үз-үзеңә, кешеләрнең сүзенә. Һәр вакытта дәресен әйтеп, туры кара күзенә.
Yılanma bilgenlerge Qarama külgenlerge Işanma mengige deyip Vəqdələri birgenlerge Hükünme üsüsüne Kişilerinin sözüne Her vakitte dersin Rişat. Nereye gerek mi sen alın dikilir? Sözüne Kişilerinin sözüne Her vakitte dersin eytip Dur qara gözüne Her vakitte dersin eytip Dur qara gözüne Кем нинди урын яулаганын тагын бер кат искә төшереп алыйк. Аннан җиңүчене билгеләрбез. Безнең белән калыгыз. Yani yani yüreğim yarattıdan Korkma senin ağır başka buludan Yani yani yüreğim yarattıdan Ol bir senin için bu jirge tuğan Sutandan siyem deyip sarı kuşlar yaratam deyip Göke yıldızlar yazsalar Hislerimde Allah da benim kulumda Sina deyip jigan kızıl rozalar Sine oylamakta benim dağım Sine gene suyup yanla yürek Kıyaşlıman baldırışın canım İksin gene girek Bana senin girek Yok yok güzeller Allah'ımın gözleri Bulmaz bu karada Merhametin sözleri Dağlar idim şoğun Dağışların Kişkıcılı jiller iskeler Amerika gelime yoldi Matur yaşauga jitmedi Eni bizge deşe sirleşe İsinde ben yıldızlardan birge Jiyaydı biz tanış isimler Düşlerimde haman seni görem Anlatılmıyor o hisler isimde Eğlene, eğlene, ey başlarım eğlene Eğlene, eğlene, ko'nglim senga beylene Yuragim turida o'tib kirding singina Turmush maqtur ekan u yashaganda Mahabbatda Hükünme üsüsüne Kişilerinin sözüne Her vakitte dersin eytip Dur qara gözüne Birinchi pozitsiyani kim yauлаганын аңладыгызмы? Әлбәттә, ул Рамил Закиров. Аның бу җыры күпләрнең плейлистында әйләнә. Ә клибын сез TMTV каналында, ягъни менә хәзер үк карый аласыз. Ну, бу Рамил гел сынга кала инде ул. Гомер буе шулай булды инде ул. Ойдасың инде ул. Егетләр, әйдәгез безнекен җырны әле. Ойды. Гомерләр үтә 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 ай ай тәк шулай яшьлегемдә килә каласы.
Ялкынлы мәхәббәт хисләре Шатлыклы иртәләр кичләре Яшьлекнең тылсымлы язылары Йокысыз аттырган таңнары Гомерләр үтә үтә ай бәхет көтә шулай ай йөрәгенең дәртле ярсуы Гомерләр үтә ай бәхет көтә шулай яшьлегемдә килә каласы Канатлы яшьлекнең иленедә Былбыллар сайрыйлар күңелдә Иңнәрдә канатлар талмасын Мәхәббәт янәшә атласын Гомерләр үтә ай бәхет көтә шулай ай йөрәгенең дәртле ярсуы Гомерләр үтә ай бәхет көтә шулай яшьлегемдә килә каласы Бу атнага музыкаль койма хит парады нәтиҗәләре шулайрак булды. Киләсе атнада күрешкәнче, сезнең белән мин Лилия Хайруллина булдым. Сезгә күңелле җәйләр һәм яллар теләп, саубуллашам. Пока-пока.